Yılның en kısa iş atnası ahırına yakınlaştı. Ertegeden 3 günlük yollar başlana. Bugünkü kızның tağı bir pənjişənbісін qarşılap, manzara tapşırığın biz başlayız. Balalarının kanikulları buluğunda isepke alsaq, şatlıq ikilete arta. Bu salqın günlərini yaxınlarınız bilən birgə ailədə ötkəriniz. Manzara tapşırığının icad türkümü həm alıb barışları Ayvaz Sadır bilən Ədilə Səfərova sizə yaxşı keyif dilib qalam. Selamatlikning tip negizi ul durust to'qlanu. Biz to'qlana bilamizmi? Xabarchilarimizdan bir necha kengash. Oshpaz ustasi Rezida Husaynova da xo'jabikalarga damli-da, foydali-da rizq retsepti pishirishga o'rgatar. Rossiyaning eng motor shaharlarining birisi Kaliningrad. Anda sayohat etib, onun tarihi uğramları boyunca o'tarmiz. Bar kishi durust to'qlanu turunda сөйләшкәндә bizgina bu temadan читтә кала алмыйбыз. Әйдәгез тапшыруны to'qlanудагы нашар гадәтләрне һәм аларны яхшы гадәтләргә әйләндерү турында сөйләшүдән башлыйк. Диетологлар эшне аздан башларга киңәш итә. Башта bir-ике максат куйыгыз. Мисал өчен, көн дәвамында суны күбрәк эчү, балы ризыклар урынына җиләк-җимеш ашау, ризыкны үзең белән әзерләп йөртү. Кибеткә барганда ризыкны әзерләү өчен нәрсәләр кирәген айылдан уйлап барыгыз. Озаграк тук булу өчен иртән яхшылап ашарга тырышыгыз. Менә нәкъ тәмин эшләгән кебек гадәттә. Иртән туклыклы итеп иртәнге ашны кулланырга тырышам. Иртән ашың килмәсә, берәр җиләк-җимеш ашап куярга, сөт яки смузи эчәргә мөмкин. Теманы алдагы минутларда Динә Саттарова дәвам итәр. Сәламәтлек зур байлык. Һәм ул еш кына кагыйдә буларак безнең ничек туклануыбызга бәйле. Дөрес тукланмау төрле авырулар килеп чыгуга сәбәпче булу бүген сер түгел. Һәм шуларның иң куркынычы симерү. Торт, камыр ризыклары, конфетлар. Мондый тәмле тормыштан баш тартуы авыр. Баш тарта алмасаң, чамасын белеп ашарга да мөмкин. Иртәнге ашны үзең аша, төшкесен дустың белән бүлеш, кичкесен дошманыңа бир дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Иң мөһиме вакытында ашау. Стандарт проблемалар арасында, мәсәлән, диабет, йөрәк проблемалар арасында икенче бик начар проблемалар кушыла. Мәсәлән, кызларның, кечкенә кызларның 7-8 яшьтән җитди өлгерү башлана. Аннан соң андый кызларның балага узу проблемалары була. Малайлар эчендә куркыныч, чөнки малайлар хатын-кыз кыяфәтендә булалар. Моның бөтен проблемасының сәбәбе дөрес тукланмау, дөрес ашамау һәм дөрес йокламау була инде. Әлбәттә, бүгенге көн режимына ияреп без туклануны соңгы планга куябыз. Бер карасаң, бер ни дә үзгәрмәс кебек. Шул ук темпта яшәү рәвешеңне алып барасың. Эшеңне дәвам итәсең. Тора-бара организмда үзгәрешләр барлыкка килә. Иң беренче чиратта организм майны эшкәртми, киресенчә җыя башлый. Шуңа күрә туклануны соңгы баскычтан беренче баскычка күтәрсәк, сәламәтлегебезне дә саклап кала алабыз, гомерне дә озынайтырга мөмкин. Кеше бик күп фрукты ашый башлый. Менә минем практикада булган бер кеше ул көненә 10-15 алма ашаган. Бу бик күп, чөнки алмада да икенче фруктларда фруктоза бик күп, ул шикәр глюкоза. Бөтенесенең чамасын белергә кирәк. Кара бодай, диге, тары, сылы ярмалары туклыклы һәм алар җиңел үзләштерелә. Инде әзерләү ягына килсәк, иң җиңел ысулларның берсе суда пешерү. Ризык гадирәк булган саен туклыклырак та, файдалырак та. Сөт ризыклары иртәнге ашта алыштыргысыз ашамлык булып тора. Әгәр аны үз өеңдә җитештереп әзерләп ашасаң, тагы да файдалырак. Бары тик сөт, оятқы һәм махсус җылыткыч кирәк. Сөтне 36 градуска кадәр кайнатабыз, аннан оятқы салабыз. Банкаларга салып, 7 сәгатькә җылы җиргә я махсус приборларга куябыз. Кайнатма куера, аны җиләк-җимеш, киптерелгән җимешләр, чикләүкләр белән бизәп, сыйлый һәм сыйлана алабыз. Балага да, олыга да файдалы. Яшьтән үк туклануга игътибар бирсәк, киләчәгебез сәламәт һәм өметле булыр. Туклану темасын дәвам итик. Ашпаз ustaсы Резида Хусейнова безгә баклажаннан шашлык ясарга өйрәтер. Әлеге яшелчәдәге файдалы микроэлементларны санап бетерлек түгел. Менә пектин, яшелчә протеины, майлар, фосфор тузлары, кальций, марганец, тимер, алюминий, витаминнар арасында Б һәм С төркемнәре дә өстенлек итә. Айның җимешләре кандагы холестерин дәрәҗәсен киметүендә исәпкә алсаң, баклажаннан да файдалырак яшелчә юк кебек. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бүген өйдә шашлык әзерләп алырбыз. Аның өчен безгә баклажан,
ит тарткыч аша чыккан ит кирәк булыр, сухари, соевый соус, тыз һәм борыч. Иң беренче эшебезне баклажаннан башлыйбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Безгә баклажанны түгәрәк кисәргә кирәк. Аны 1-4 сантиметрлар. Менә шулай. Шулай кисәбез без аны. Һәм инде өстенә соя суы куябыз. Ит тарткыч аша чыгардым, суган кушып, һәм мин аңа сухари кушам. Biz моны мичтә пешерәбез. Безгә таба кирәк булыр. Хәзер инде без менә баклажан түгәрәклеге кадәр кәтлитләре вәлибез. Шулай әйбәтләп болгаттык. Безнең фарышыбыз әзер. Без анардан хәзер шундый түгәрәклектә менә шулай баклажаннан зур булмаган. Әзрәк алый әле. Шулай шаршыклар, кәтлитләр ясыйбыз, түгәрәк шаршыклар. Biz bir şulay baklajanны, bir kisek itni, hem tağın baklajanны, hem tağın bir itni, hem tağın bir baklajanны. Şulay yasıymız da. Ee, 220 graduslu kaynar mişke 15-20 minutka. Bizning şaşlığımız indi mişte әзерләнә. Biz аңа хәзер соус әзерләйбез. Аның өчен безгә sarımsak кирәк булачак. Борыч сибәбез. Тыз. Май салабыз. Ezgine soya soğu salabız bir ezgine. Hem eybetle bulgatabız. Şolay ezrek indi ukropta salıp jiberiyeli. Ezgine limon soğu da step jiberiyeli. Hazır indi rizığımızı alabız. Hürmetli tamaşaçılarım, şunday təmir rizıqlar bilən tuğanlarınızı, yakınlarınızı, həm dostlarınızı sıylarga Xuday nasip etsin. Aşlarınız təmli olsun, isan sağ olunuz. Tizden birlikte uzunşəlikli tün kelib jitəşək. Biləsin mi deyil? Sənqət tünü. Neden qəbərət ekan ol sənqət tünü? Şul haqda сөйләшеп алыйк әле без. Бик кызыклы. Бу шарадан Арча халык театрында читтә калмаган, аларны бүтүнне кайсы музейда күреп була икән. Үзләреннән сорыйк, бездә кунакта Арча халык театры җитәкчесе, Җидегән Чишмә Арча халык театры җитәкчесе Рамил Мөхәддинов һәм Габдулла Тукай әдәби музейның өлкән фәнни хезмәткәре Елена Тябина. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз?
Хәерле көн, исәнмесез. Демәк, сез шулай итеп берләшергә булдыгыз инде әлеге төндә дип әйтик. Арча халык театры һәм Тукай музее. Һәм нәтиҗәдә килеп чыкты нәрсә безнең? Нинди төн булып чыга инде бу театр белән музейны кушкач? Бу сәнгать төне туарга тиеш. Нинди тасвирламада, нинди формада? Түрле дип, менә безнең Лена апа, әйдә, сезгә сүз бирик. Мин башлыйм инде, мин инде хуҗасы буларак бу музейның. Сәгать 6-да башлана бу безнең чарабыз. Төнге иртә башлана икән бу? Бик иртә башлана, чөнки сәгать 6-дан соң инде төнге як хәзер ноябрь аенда шәригать буенча карагач төн башлана сәгать 6-да һәм безнең инде шул вакыттан килгән нинди генә кунакларыбыз килсә дә, нинди генә тамашачылар, алар бушка керәләр. Аннан соң инде без аларны Рамилгә тапшырабыз. Безнең булачак инде Алла бирсә 4 ноябрь көнендә кичке сәгать 8-дә Тукай музеенда спектаклебез. Ул яшьлекләр кабат чәчәк атканда дип атала. Спектакльнең исеме ул Фатхулла Абдуллин әсәре буенча куелган, сәхнәләштергән менә шундый тамаша. Ул фантастик комедия үзе. Исемендә бераз чагылыш таба, яшьлекләр кабат чәчәк атканда инде өлкән кешеләрнең ахырга дип әйтик инде яшәруе белән тәмамлана. Бу бит инде хәзерге көндә гайре табигый хәл дисәк тә була. Әмма инде спектакльдә нәкъ инде менә шушы сәнгать төнендә андый гайре табигый хәлләрдә булырга мөмкин икән. Моны килгәч кенә сизеп тоеп булачак. Шуңа күрә без инде әсәрнең эчтәлегенә, аның инде тирән Сюжетын белсәләр килмәсләр дә бәлки. Менә тагын бер кызыклы нәрсә инде бу көн Милли музей. Без бит филиалы Милли музейның. Милли музей безнең тамашачыларны автобус белән 2 катлы кызыл автобуслар бар бит инде. Менә шушы автобуслар белән Милли музейдан алып чыгып китәләр һәм Милли музейның төрле филиалларына кунакка йөртәләр. Безгә дә килеп җитә аласыз. Сәгать 8-дә беренчесе кузгалып китә, икенчесе 9 сәгать 10 минут кичке инде. 10 минутта төшеп каласы килгән кешеләр кайсыдыр музейларда төшеп калалар, җәяү киләләр соңыннан. Менә шулай итеп автобуста әле безнең Казан музейлары белән танышу мөмкинлеге дә бар. Инде Рамилнең артистлары үзләренең тамашаларын күрсәткәннән соң килгән һәрбер кеше үзе дә үзен артист дип хис итә ала. Тукай белән канатланып шигъри слэм. Слэм булгач инде ул инглиз теленнән тәрҗемә итсәк, бер-берегезне шулай әйдә син чыгыш яса әле, әйдә мин чыгыш яса әле дип микрофонга эткәләп зал буенча Тукай шигырьләрен, Тукайныкын гына түгел, үзең яраткан теләсәң инде шигырьне сөйләргә мөмкин. Һәм десерт көтә, десерт ансы инде бөтен нәрсә. Кызыклы төн булачак инде бу. Бу десертыбыз безнең музей бит Тукай исеме белән бәйле. Аның хуҗалары булган Тукайга кадәр һәм бер хуҗасы Валиулла Ибраһимов дигән кеше. Аны Казанның конфет короле дип йөрткәннәр. Конфет короле һәм Шамил йорты үзе дә бит инде тортка бик ошаган ул. Аннары тагын бер шундый безнең бәләкәй генә секретыбыз бар. Ансын инде хәзер сөйләмим. Менә шуларны бергә бәйләп без татлы тәмле сладкий экскурсия уздырабыз. Бөтен эшләрне бетергәннән соң экскурсиядә йөреп тамашачыларыбыз бу көнне конфетлар тарихы белән, Тукай йорты тарихы белән һәм татар халкының чәй эчү урыф-гадәтләре белән дә танышачаклар. Нәрсә белән генә башласалар да, татарда бөтен бәйрәм, бөтен мәҗлес шушы ашау, чәй эчү белән тәмамлана дип әйтте ди. Арча якташ хакларында Рамил әфәндедән менә бер-ике җөмлә генә ишетәсем килә бүгенге көндә безнең халык театры. Арчабызның халык театры нинди һавалар белән сулый, нинди әсәрләр сәхнәләштерә һәм кайларда күрергә була? Арча халык театры бүгенге көндә Аллаһка шөкер үзе иҗат итә, яшибез, иҗат итәбез һәм инде үзебезнең Арча халкына һәм менә инде бу очракта инде башка халкына да тамашачыбызга үзебезнең әсәрләребезне тәкъдим итеп торабыз. Аллаһка шөкер, менә без бу елга премьерабыз дип әйтәбез, чөнки бу куелган иде бу елда апрель аенда. Куелды беренче тапкыр дип әйтик, Фатхулла Абдуллинның яшьлекләр кабат чәчәк атканда дигән спектакле. Менә шушы спектакль белән Казанда булачакбыз.
Безнең инде театрыбыз менә бу спектакльдә 5 кеше уйный. Халык театры бит инде шулай, исемендә күренеп тора, аның халык белән берлектә, халыктан алынган үзешчән артистлар белән эшләгәнлеге һәм безнең һәр бер артистыбызның үз шөгыле бар бит инде. Ул бит кайда булса да хезмәт куя һәм дә кичке вакытларын ул мәдәният йортында спектакль уйный, иҗат итә дип әйтик инде. Аның инде башка дөньясы ачыла. Һәм бездә уйнаган артистларыбыз, алар инде рәхәтләнеп без театрга килеп ял итәбез дип әйтәләр. Чөнки кайберсенең, мәсәлән, өйдә мал-туары бар. Кайберсенең хатыны бар. Кайберсенең бар, хатыннарының бар. Анысы инде аерым тарих, чөнки хатыннан сорап чыгып гастрольләргә китү, ул уже башка, эштән сорап китүгә караганда да читтәрәк. Мин аны катлаулы дип әйтмәсем, чөнки алар хәзер ияләнгән. Безнең хатыннарыбыз озатып чыгарып җибәрә, ашарына, эшәренә һәм киемнәрен барлап һәм каршы ала дип әйтәләр. Безнең олы абзыйларыбыз инде театрның Җидегән чишмә дип аталып йөргәннән башлап дип әйтик. Аны инде менә Җидегән чишмә исемен кушканнар 1885-86 елларда Әнгам Атнабаевның Балакайларым әсәрен чыгарганнар. Беренче тапкыр дип әйтик инде шушы исем белән. Илфат Файзрахманов шушы театрның оештыручы буларак без аны беләбез. Һәм менә шул көннән бирле уйнаучы артистларыбыз да бар безнең әледә. Мәсәлән, Харис абый Сафин, Илдус абый соңрак кушылган Илдус Хабибуллин бар. Хәзер инде менә бу спектакльдә уйнаучы, шулай ук инде бик актив укытучы булып эшләүче Гөлнара Гыниятуллина бар. Яшь актрисабыз Адилә Ахматҗанова бар. Расих Тимиргалиев бар. Ул инде юл хезмәтендә эшли. Әмма инде менә кичәрен спектакль куя, мәсәлән, безнең белән. Шулай ук менә күрәсез, ирләр бар, әлбәттә һәрберсенең хатыны бар. Алар инде менә авылларга чыкканда, мәсәлән, шәһәргә чыкканда, шулай ук инде теге үзара килешеп, үзара гаилә дигән исемгә теге тапшырмыйча матур итеп менә шулай иҗат итәбез. Бик әйбәт, бик күркәм, безнең әле лаеклы ялда булган артистларыбыз да бар. Аларда бу нәле мөмкин булса, арча хакларында, якташ хакларында арчалар шул инде алар. Арчаларга бер сорау бирәсең гади генә, ул сиңа бөтен тарихын теге борынгы бабалардан башлап сөйләп бирә. Шуңа Рамил әфәнде, гафу итегез, бүләргә мәҗбүрбез. Аерым сөйләшеп утырырбыз әле шәй аша. Әлбәттә. Шушы вакытта без кунаклар белән саубулашырбыз. Бездә кунакта Җидегән чишмә Арча халык театры җитәкчесе Рамил Мөхәддинов һәм Габдулла Тукай әдәби музей өлкән фәнни хезмәткәре Елена Тябина булды. Сау булыгыз, хөрмәтле кунакларыбыз. Габдулла Тукай әдәби музей Татарстанның һәм Казанның күренекле мәдәният үзәге булып санала. Биредә шагыйрьнең татар әдәбияты һәм мәдәниятының тарихын өйрәнергә мөмкинлек бирә торган бәһәссез ядкәрләре, үзенең туганнары һәм фикердәшләренең мемориаль әйберләре урын алган. Әлеге музейны искә алуыбыз юкка түгел. Татарстанның китап нәшриятында Габдулла Тукайның өр-яңа китабы дөнья күргән. Аны нәкъ менә әдәби музей хезмәткәрләре әзерли. Күңелле сәхифәләр дип аталган җыентык шагыйрьнең нинди әсәрләрен туплаган икән? Музей җитәкчесенең үзеннән белештек. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән Габдулла Тукай әдәби музейында. Һәм минем кулларымда Габдулла Тукайның яңа гына табадан төшкән китабы Күңелле сәхифәләр. Бу китап Татарстан китап нәшриятына менә күптән түгел генә нәшр ителде. Һәм бу гади генә китап түгел, Габдулла Тукайның 1910 елда чыккан Күңелле сәхифәләр китабыннан репринт басма рәвешендә әзерләнгән варианты. Без аны Татарстан Республикасының Милли музее фондларыннан һәм Габдулла Тукай әдәби музей экспозициясендәге китап нөсхәләреннән файдаланып әзерләдек. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки 1910 елда китап басылып чыкканда, анда төрле бәядән сатыла торган вариантлар әзерләнә. Кайсы берләрендә, менә мин сезгә хәзер күрсәтеп үтәм, менә шундый төсле кушымталар, төсле рәсемнәр була. Алар инде әлбәттә кыйммәтрәк бәядән сатылган. Кайсы берләрендә гади генә рәсемнәр урнаштырылган. Һәм менә шул төрле вариантлардан әзерләп, без битнең бер ягында 1910 елгы китап вариантын күрсәттек, бу ягында инде бүгенге көндәге вариантын сез укый аласыз. Күңелле сәхифәләр китабына Габдулла Тукайның 13 шигыре һәм бер чәчмә әсәре кергән. Иллюстрацияләргә караганда, биредә инде шагыйрь
әзер клишеларга нигезләнеп шигырьләр язган дигән вариантлар бар. Һәм иллюстрацияларына килгәндә, мәсәлән, безнең гаилә шигыренә ясалган иллюстрация бик кызыклы. Аны турында Габдулла Тукайның үзенең кызыклы истәлекләре дә сакланып калган. Ул истәлекләрне инде Габдулла Тукай әдәби музеена килгәч күрергә мөмкин. Витриналарда шулай ук күңелле сәхифәләр китабының 1910 елда гарәп графикасында татар телендә нәшер ителгән вариантлары да күрсәтелә. Габдулла Тукай әдәби музеена күңелле сәхифәләр китабы белән танышырга рәхим итегез. Танылган фольклорчы, этник музыка белгече Геннадий Макаров татарда 3 катлам музыка кораллары айырып күрсәтә. Менә беренче саның борынгы катлам, аны төрки катлам дип тә әйтеп булыр иде. Думбра, кубыз, кыл кубыз, курайлар керә бу катламга. Икенчесе нинди катлам Әдилә? Икенче катлам ислам дине белән бәйле. Суфилар иҗатында кулланылган танбур, дәф, канун һәм башкалар. Инде өченче катлам Европадан кергән уен кораллары. Менә бүген 1000 сандагы сәхифәсендә тәкъдим ителәчәк уен коралы кайсы катламга керә икән, үзегез аңлагыз. Исәннәрмесез, хөрмәтле халык авыз иҗатын яратучылар, музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. 1000 сандагы сәхифәсендә без бүген яңадан кубыз турында сөйләшәбез. Кубыз безнең иң борынгы уен коралларының берсе һәм бүгенге көнгә кадәр сакланган традицион уен коралларының берсе. Кубыз бик тыныч, ипле уен коралы. Шуңа күрә инде күпчелек бу уен коралында хатын-кызлар уйнаган дигән шундый чыганаклар бар, мәгълүмат бар. Инде әйдәгез әле кубызга күз салыйк. Менә минем монда кубызлар кичкенә күргәзмәләр бар. Менә күрәсез. Бу кубыз инде тагын искә төшереп китим. Бездә Казанда эшләнгән кубыз, мондый кубызлар ясалынмый. Бу инде хәзер тарихка кирип калган кубыз дияргә була. Моның авторы остасы Таһир әфәнде. Әйтергә кирәк, кубыз турында хайран күп кенә халык авыз иҗатында мәгълүмат сакланган. Мәсәлән, кубыз чиртү диләр, бит. Кубыз чиртү кубызда уйнау дигән мәгънәдә. Яки әйтәләр кубызга бию. Кемнеңдә булса, кемнеңдә булса теләге кушуына буйсынып эш итүен, эш эшләү дигән мәгънәдә була. Аннан соң әйтергә кирәк, кубызда уйнау гади уен коралы шикелле тоела, ләкин шулай да кубызда төрле принцип бар, уйнау принциплары. Мәсәлән, мин үземнең игътибар иткән бар, якут халкында шулай уш белән алалар һәм дә инде шундый бармагының шушы ягы белән бәреп уйныйлар. Кыргызлар да игътибар иткән бар, кызлар ничек уйныйлар матур итеп, шулай итеп чиртеп. Шулай ук былай уйнарга була, кире бәреп. Төрле алымнар бар. Һәр халыкның үзенең алымнары, ләкин инде бүгенге заман кубызчылары, алар инде төрле асулларны, алымнарны кулланалар. Димәк, әйтергә кирәк, безнең кубызда музыкантлар уйнап күңелне тынычландыру түгел, шундый сүз бар, хамуза терапия, мәсәлән, якутларда. Бу уен коралы, уен коралын тыңлаганда кешенең баш авыртуы кими, кан басымы тигезләшә. Аннан соң гомумән музыка тыңлау ул стресска каршы яхшы була. Кешене тынычландыра. Гомумән кубызлыгына түгел, гомумән музыка уен коралы бигрәкләрдә борынгы музыка уен коралы ул кешене тынычландыра. Ул ничектер кешенең күңеле белән космик ниндидер дулкынлар белән тиңдәш, шуңа күрә мин уйлыйм, кеше тынычлана. Инде әйдәгез сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта яңадан музыкант, кубыз ясаучы музыкант, Казанда иң оста кубызчы һәм кубыз ясаучыларның берсе Илдар Гимадиев. Ул безгә бүген урта кубызда уйнап күрсәтер. Дөресрәге бар түбән тавышлы, югары тавышлы һәм урта тавышлы кубыз бар. Ул урта тавышлы кубызда уйнап күрсәтер. Игътибар итегез әле, нинди алымнар куллана Илдар. Илдар, рәхмәт.
Зур рахмат, Илдар. Һәр вакыттагыча искиткеч матур булды. Инде кубыз турында тагын бер-ике мәгълүмат. Без беләбез, кубыз уен коралы бу традицион уен коралы. Безнең регионга гына түгел, бигрәк тә Урта Азияда, Сибир якларында, мәсәлән, Якутиядә ул уен коралы инде традицион уен коралы гына түгел, инде традициyaдан өстәрәк тора. Ул яшәү шундый яшәү рәвеше шикелле булып тора уен коралы. Әйтергә кирәк, Якутиядә фестиваль уза, даими фестиваль уза. Сез әйтерсез, ел сайын фестиваль уза. Кубыз Хамус дип аталганда, Хамус фестивале юк. 3 елга берме? Юк. 10 елга бер тапкыр уза андый фестиваль. Һәм бу елны Аллага шөкер, бездән Татарстаннан ялгышмасам 3 музыкант барды. Һәм хәтта исемнәр яулап кайттылар. Менә шундый куанычлы хәбәр. Аллага шөкер, кубыз традициясе да бездә үсеп килә. Инде шушының белән безнең сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашларга кадәр. Шәфкать туташы һөнәрен сайламаса, ул мөгаен оста гармунчы, хәтта җырчы булган булыр иде. Нишләп булыр иде? Икенче һөнәрне сайласа да, аның кулыннан гармун төшми, ул гел сәхнәдә. Сүз Буа районында яшәүче бүген лайыклы ялда булган Шәфкать туташы Нурдания Низамова турында. Гармунны мин бик кичкенәдән кулыма алдым. Үземнең гармуным түгел инде әлбәттә. Күршеләрдә гармун бар, аларга керәм, уйныйсым килә. Ну, әти белән әни аласлары килмәй. Мин бик яхшы укыдым. Әгәр дә гармун алып бирсәк, бу укуын шәрәчәк дип миңа гармун алмадылар. Менә шул яхшы укуы башта гармунсыз итсә, аннары гармунлы итә инде аны. 1970 елда уку алдынгысы Нурданияне Артекка ялга җибәрәләр. Районда беренче кеше була ул. Кайтуга әти-әнисе гармун алып бирә. Гармун алып кайткач инде миңа әнием заказ бирде. Иң беренче өйрәнәсең мәк чәчәген дип. Ул вакытта бик популяр мәк чәчәге дигән җыр чыкты. Ишек ортасына утыртып куйдылар. Дәрестән дә иң беренче булып мәк чәчәген өйрәндем. Менә шуннан соң инде әкер-тәкер бүтән көйләргә күчә башладым инде. Барысы да укытучы я җырчы булыр дип юрыйлар. Тик кыз бөтенләй башка һөнәрне сайлый. Яныбызда гына фельдшер-акушерлык пункты бар иде. Шунда инде керәлек менә никтер акалатлыларга минем күңелем ятты. Хәтта инде менә мәктәптә укыган чагында да мәктәп директоры Латуллова инде әйдә Нурдания вожатый булып мәктәптә кал, заочныйга укырга керәсең дип миңа шундый теләк белдерде. Ну, барбы минем ул никтер укытучы эшенә күңелем ятмады. Балаларны яратсам да, гомер буе балаларны бик яраттым мин. Шуңа күрә инде Шәфкать туташ һөнәрен сайлауыма да бердә үкенмим мин. 40 елга якын туган авылында фельдшер булып эшли ул. Тик сәхнәдән төшми. Сәхнә минем гомерлек юлдашым ди. Медучилищеда укыган чагында мин Буада бик матур ләйсән ансамбле бар иде, Солтан Мәхсүм җитәкчелегендәге. Шул 40 кешелек ансамбльгә йөрдем. Анда солистка да булдым, хор солисткасы да булып җырладым. Ансамбльдә без биедек тә җырладык та, менә шул ансамбль белән Казанда Муса Җәлил опера балет театрында бер зур фестивальдә беренче урынны алып, безгә Венгриягә путевка бирделәр. Менә без шул 40 кешелек ансамбль белән Венгриягә да чыгыш ясарга бардык. Гармун уйнауга осталык нәселдән килә аларның. Минем әниемнең әнисе Ганҗамал әбиең 20 елга яшәгән. Ул инде әниемне тудыргач та тиф авыруыннан вафат булган. Менә шул 20 елларга хәтле минем Ганҗамал әбием авылда оста гармунчы булган бит. Ачлык җылны булган, жалангач җыл булган ул җылларны. Халык хәерче булган, барбер халыкта 1000 булган, җыр булган. Алар бары гармун уйнаганнар, хәтта хатын-кыз. Ул вакытта бит хатын-кыз гармун уйнау бик сирәк күреш булгандар. Тормышка чыккач та иптәшеннән сорап, кичке уенга, күл буена алып чыга торган булганнар гармун уйнарга сорап.
Бер генә кичә фестиваль конкурсларда Нурдания ападан башка үтмидер. Гөлҗамал ансамбле белән балкыш конкурсында, шулай ук уйнагыз гармуннарда катнашалар. Авылда Яткәр дигән оешмалары да бар. Барабыз, кичләрен җырлашып утырабыз, хуҗабикә оешмасы эшләп киләбез дә. Менә шул хуҗабикә оешмасында инде төрле кул эшләр белән шөгыльләнәбез. Көзгә төрле тәмле әйберләр белән без кабак бәлеш дисеңме, алма бәлешләре дисеңме, шуларны салып печ белән башта эшлибез, ана чәйләр эчәбез, аннары рәхәтләнеп гармун уйнап җырлыйбыз, биебез. Кайбер көнне инде мин аларга бераз генә лектия укып алам. Менә үземнең медик булганым ярап куя. Менә холестеринны ничек төшерергә, шикәр ничек булдырмаска, буыннар сызлаганда нәрсә ярдәм итә. Менә шулай эшне, җырны бәйләп гомер итә ул. Ире белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр, 7 оныклары бар. Яни хәлем белеп кайтыйм әле дип шалтыратканда бер көнне әйтсә, бүген клубта әлләнди бәйге бара ди, икенче көнне шалтыратам, бүген килсәм буламы дип, юк әле мин бүген мәчеттә ди, гарәп хәрефләр өйрәнәбез ди. Шулай итеп, моны яни үзен шөгыль таба белә, без моның өчен бик шат. Лаеклы ялдамин дип моңсуланып утырырга бер дә вакыты юк аның. Язын бар эшләрне сабан туйларга кадәр өлгерергә тырышсалар, көзен яңгырлар ява башлаганчы дип тырышалар. Яисә кар ятканчы икенче төрле әйтсәк. Менә хәзерге вакытта һава торышы нинди икәнен синоптиклар әйтеп бирер безгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Алдагы тәүлектә Татарстанда һава шартлары тотрыксыз булачак, явым-төшем көчәячәк. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда кар явачак, температура -1-га кадәр төшә. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама яршаулы Алабугада катыра, явым-төшем көтелә 1 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе Менделеевскида болытлы һәм шулай ук кар көтелә, уртача 1 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта яңгырлы 2 градуска кадәр. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә салкын һава, явым-төшемнәр көтелә 3 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта салкын һава, урыны белән кар 2 градус. Җомга һава торышында үзгәрешләр көтелми, явым-төшем күзәтелә, күбезенчә кар рәвешендә. Башкалабыз Казанда салкын һава, урыны белән кар, уртача 4 градус. Җил төньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Манзара үзенең кунаклар шахру сәхифәсен дәвам итә. Бүген кунакларның да нинди генә әле королевасы дип әйтсәк була, име? Җырчы. Шул вакытта Миссис Россия International титул иясе Альбина Апанаева. Альбина, хәерле көн. Сәлам, хәерле көн. Ихлас күңелдән сине тәбриклибез. Бу җиңүең белән әйдә сөйләп китәле. Нинди конкурс иде ул? Кайлардан кайттың? Дөрес булса, соңгы 60 көнне Альбина бар бөтен җиргә менә шушы коронавирус белән йөри икән, хәтта йокларга ятканда да шулай якларга тады. Нинди конкурс бу? Нинди конкурс? Башланды, барысы да Миссис Татарстан дигән конкурстан. Ул инде безнең Казаныбызда 3нче тапкыр үткәрелде. Мин анда титул белән чыктым. Миссис Творчество. Иҗат. Әйе, иҗат. Һәм инде мине чакырдылар Миссис Россия. Менә әйтеп узыйк, менә бәлки кемнәрдер аңлап бетермидер, инглиз телен ничкәлекләрен. Мисс дигән сүз ул кияүгә чыкмаган. Кызга бирелсә, ханымга миссис дигән титул бирелә. Миссис. Монда инде катнаша кызлар 25 яшьтән һәм инде өлкәнрәк. Өлкәнрәк. Иң мөһиме гаилә булырга тиеш, һәм инде балалар булырга тиеш. Барысы да яхшы булырга тиеш, бик тәртипле, акыллы кызлар булырга тиеш. Уңыш тарихы белән таныштырып инде мин үземдә булдым сезнең шушы Миссис Татарстан конкурсында. Кем буларак? Тамашачы буларак карап, Альбинаның чыгышларын күрдем, бик матур булды. Һәм менә шушы соңгы җиңү турында тәфсилләбрәк сөйләп китсәгез иде. Нинди сынаулар белән анда сезне сынап карадылар?
Шынлап та әйткәндә, біз анда барганда бик курккан идем. Ничек була, нәрсә була, ничек каршы алалар безне, нинди сынаулар була. Әмма ләкин барысы бик яхшы булды. Шынлап та җырлап күрсәттем дә берничә тапкыр мин инде. Татарча җырларсың да? Әлбәттә татарча. Анда безнең булды һәр көнне ниндидер сынаулар. Беренче көн без таныштык, кызлар белән бүләкләрне бирештек бер-беребезгә. Һәм икенче көнне национальный конкурс булды безнең. Без инде анда Татарстаннан тәмле ризыкларны алып барып, шулай жюриларны ашаттык. Нәрсә иде ул, чәкчәк, бауырсак, каз? Юк, мин бу елы чәкчәкне алмадым. Мин алдым кыш теле. Безнең Әлки районыннан миңа матур итеп, тәмле итеп пешереп куйдылар. Тукта. Бу нинди җиңе буласың әле бу? Пешереп куйганнарда Альбина биргәннәр, Альбина Хәзер сиңа аңлатам. Анда Ростовта бар шундый бар бер кызлар киләләр бит инде бөтен Россиядән киләләр. Барнаул шәһәреннән булды, Воронеж өлкәсеннән булды, Северодвинск, Архангельск. Анда үз ризыкларын белән ничек син киләсең? Юк, анда поварлар булышалар пешерергә. Син үзеңнең рецептларны бирәсең. Кабак бәлеше мәсәлән. Төрле рецептларны минем белән бәйлеш булды. Чөнки мин пәрәмәч пешердем. Пешерделәр миңа. Аннарысын манты, аннарысын инде кыш теле булды. Бал, Әлки районыннан җыйган бал һәм җиләкле варенье инде булды. Шулай, һәм инде мин анда үләннәр белән, матур итеп самоварлар белән, чәйләрне ичертеп, җырлап. Нәрсә кирәк инде, әйме? Монда иратлармы күпчелек Беләсеңме нәрсә? Анда булды бер шеф-повар дигән, иң мөһиме, ул бик җаваплы. Без сөйләгәндә, без үзебез турында сөйләгәндә, ул бөтен ризыкларны ашады. Бу ират инде бу. Менә шуңа күрә әйтәм бит. Ират булганда, әлбәттә инде мондый хатын-кыз приемнары белән күңелне җәлеп итәргә җиңел. Ләкин алар бит күп, алар бер-берсе белән конкурент. Шуңа күрә менә бар Россиядән җыелган, Ростов-на-Дону шәһәрендә узган шушы конкурста Альбина безнең лаек булды нинди урынга дип сорыйк әле. Менә Гранд Миссис Россия дигән урын, ул инде 40-тан да и выше получается инде шулай. 40 плюс инде. 40 плюс. Гадәттә белән әйткәндәме? 40 плюс яшьтән яшь турында барамы монда хәзер? 40 яшьтән өлкәнрәк. 25-30 арасы дип шуңа. Шулай. Димәк, шушы төп урыннарның берсе булып чыга бит, шушы яшьтәгеме? Төп урыннарның берсе. Главную корону алып килдем мин бу. Нәрсә бирә бу сиңа менә бу Альбина үзеңә менә бу титул? Беләсеңме, Айваз, мин балачактан ук бер конкурс, матурлык конкурста катнашасы килгән идем. Шул һәм инде башланда әйттем мин Миссис Татарстаннан. Россия турында сүз булмады да, уйламадым да. Әмма ләкин нишләп мин бармыйм? Мин беләм ничек үземне тотарга, сәхнә кешесе мин. Мин беләм ничек нәрсә кешеләргә әйтәсем килә. Анда бит беләсезме, анда киләсең дә, анда ниндидер миссия булырга тиеш. Минем мәсәлән шундый, мин балаларга да шулай әйтәм, укытам бит әле музыкаль мәктәптә. Әйтәм, һәрбер хыял ул тормышка аша. Мин пример сезгә дип әйтәм, чөнки мин балачактан ук җырчы булырга хыялым бар иде. Шулай Аллага шөкер, сәхнә минем белән рәттән бара. Мин җырлыйм, укытам, һәм инде менә шундый титуллар бер хыялым бар иде. Димәк, инде сезне тагын бер кайнар тәбрикләп, алга таба да уңышлар теләп калабыз, Альбина. Рәхмәт. Табигать кешене ашата, киендерә, илһамландыра, тынычландыра. Табигатьнең матурлыгы рәссамнарны, композиторлар һәм шагыйрьләрне матур-матур әсәрләр иҗат итәргә этәрә. Туган як табигаты турында әйтеп тә торасы юк. Ул бүген дә элек тә шулай булган. Кызык дөнья сәхифәсендә сезне дә язучы, шагыйрьләрнең туган якларына барып, матурлыкларга сокланып кайтырга чакырабыз. Сүзне Гөлинә Карасовага бирик әле. Гөлинә, рәхим ит, сүз сиңа.
Xeyirli gün, hürmetli tamaşaçılar. Küzgü ədəbi səyahətimizni davam etdik. Vatanın hətta tütünü də təmli, көңілге yatışlı bulan. Bu tanılğan yazışı Aleksandr Griboyedov sizlərə. Шығышы білән Osmanlısı ülkəsindən ikən, Xmileti жерлігində nəsil utarlar da var. Bugün әлігі территорияға muzey тыйылық статусы берілген. Бірге экскурсияға шығып кетсәгіз, аңа толы бір күнігізні бағышлағыз. Чөнки утар территориясы ғайет зор, бір кішкене генә шәһәрчекне хәтерләтә. Шәхсән мин Xmiletиға барып, 19-шы ғасыр күлмәкләрін киеп, фотосессия ясар идем. Тулы өлкәсе тәмле прәникләре белән генә түгел, рус әдәбияты классигы Лев Толстой белән дә данлыклы. Язучының биредә Ясная Поляна дип аталучы утары була. Биредә ул туа, үсә, өйләнә, иҗат итә. Война и мир, Анна Каренина әсәрләре дә биредә языла. Хәзер Ясная Поляна зур музей комплексы, утардан кала биредә парк та бар. Анда язучының кабере урын алган. Кыз һәм рус әдәбияты турында сөйләгәндә Александр Сергеевичны искә алмыйча булмый. Без аның әлеге ел фасылына карата мәхәббәтен барыбыз да беләбез. Ул кызны күзне иркәләүче чак дип атый. Минемчә, шагыйрь аңа Царское селодагы көлиятә укыганда гашык була. Ник дигәндә, әлеге җир нәкъ менә күзен аеруча матур. Бүген Царское селога барып, Пушкинның бакчасын, ул укыган көлиятне, Пушкин әкиятләре интерактив музей театрын күреп була. Балалар өчен алар аеруча кызыклы диләр.
Язучы Александр Грибоедов әйтмешли, бәхетлеләр сәгатькә карамый. Вакыт үткән дә киткән. Аның каравы киләсе атнада да очрашырбыз әле. Анда да безне бик кызыклы сәяхәтләр көтәчәк. Әлегә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Кайсыдыр акыл иясе тормышның кыска икәнен һәр вакыт исеңдә тотып яшә дигән. Шуңа аны көн сайын матур, якты гамәлләр белән тулыландырырга ашыгыйк. Сезне Манзара тапшыруның икенче өлешендә сәламлыйбыз. Біз дәвам итик. Волонтерлар йортсыз хайваннарга булыша торган хәйрия фонды өчен акча җыя. Севастополь шәһәрендә Россия Тантыш министрлыгы хезмәткәрләре Бөек Ватан сугышы елларында кулланылган бомбаны зарарсызландырган. Булар турында тулырак Дөнья яңалыклары сәхифәсендә Алия Сәлимҗанова сөйләр. Социаль шелтер әбүнәчеләре яшәргә булыш «Помоги жить» дигән йортсыз хайваннарга булыша торган хәйрия фондының территория арендасы өчен бурычларын түләргә ярдәм иткән. Әлегрәк фондны азык белән бер зур оешма тәэмин итә иде. Кызганычка күрә, хәзер бу компания Россиядән китте, ә без азык кытлыгы белән очраштык. Приютта 600-гә якын эт тәрбияләнә. Шит илдән тәэмин итүчеләргә алмаш әлегә табылмаган. Мөмкинлек булган сайын Россия компанияләре приютка булышып тора. Айына кыры азыкка 600 мең, ботка өчен ярмаларга 150 мең, даруларга 50 мең сум акча тотыла. Аренда өчен бурычны түләргә ярдәм сорап, приют социаль шелтәрләр аша кешеләргә мөрәҗәгать итә. Бер атна эчендә кирәкле суммада тупланган, ә хәзер волонтерлар читлекләрне җылыту өчен акча җыялар. Севастополь шәһәре буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының баш идарәсе хезмәткәрләре Бөек Ватан сугышы елларында кулланылган 250 килограммлы авиация бомбасын зарарсызландырганнар. Севастополь шәһәре буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының матбугат хезмәте җитәкчесе Мария Синчихина әйтүенчә, әлеге бомбага планлаштырылган су асты эшләре барышында махсус отряд хезмәткәрләре юлыккан. Гильзовый култыгында табылган шартлаткычны шул урында ук юк иткәннәр. Синчихина сүзләренчә, әлеге операция барышында кешеләргә һәм шәһәр кырылмаларына зыян килмәгән. Манзара үз эшен кунакхана белән дәвам итә. Бездә кунакта Апас районы Урта Балтай авылы имам хатибы Азат хәзрәт Гайнедин. Азат хәзрәт, әссәламу галейкум. Ва галейкум әссәлам. Аллаһ Тәгалә илкеннәрне таныш кылып, очрашуларыбыз хәерле булып, биредә аралашуыбыз нәтиҗәле булып, ilkin tanışığında sağ selamet gümrük kişiler her barşalığına nasip eyleseydi. Bizden indi Appas rayonu Urta Baltay olanda bugün sıkında 58 meşit isəplənə. Şu 58 meşit arasında bizden Urta Baltay meşiti birinci meşitlerden bulup bizden meşitlerin birisi. Anın indi bizden şu günlerde 30 yıllığa bilgen ötürge jeyinabız. Zorguna beyram halkımızın jeyip indi bir de dini vəğazlar, münəcətlər aytıb, hem Qur'an okuyup elde ilkinde bizge tanıştıkları niyetinden şu iştirgan meclisi bizge indi. Direyünge avlumuzdan çıkıp gitken yaktaşlarımızın şu mecliske çakırıp şunda жылы көркем ұшырашу насip болсын деп аларында шақырып кетіп қалабыз енді. Азат Хазарет, біз түгелі кіртік әлі, сіз Апас районында бірінші салынған мәшітлерінің бірісі дейдіңіз, Урта Балтай ауылы мәшітін. Әмі оңа 30 ғына ел. Мұнда недейдір түгелсізлік бар кебек. Шоңа көрі аңлатып кетсеңіз дейді. Әлгі бүгінгі мәшіт салынға 30 жыл әйі аңайын біздің ең бірінші мәшітлер Қазан ханлығынан сын тарқалып, халқыбыз енді татар халқы тынышыра орынға кетіп салынған мәшітлер бар тағын. Енді біздің бірінші мәшіт 1833 жылда салынған мәшітіміз. Оның енді бүгінгі күнде әлі біз антырышып енді iski fataların tavıp, zoraytıp, halka ihtiva, halk huzuruna təqdim ettik. O bir körkəm məşid. Indi bugünküsü məşidində şu məşidimizdə imamlıq etken bizim Şakir Mulla, o indi şu repressiya qurbanı bulub, şitke шығып кетірген мәжбүр ол енді Қытайға кетіп, анда яңадан ғаилә құрып, туған жеріне кері әйләніп қайтарға мүмкіншілік болмай, анда енді тағын 6 баласы туып, Ірімші мәшінде 30 жыл имамлық ете, анда да һәм енді мұнда қайтамыз, шул жерлікте жерлерін қалайында, аның енді фаталары бар. Аның енді мұнда Қазанда туған, Балтайда туып, Қазанда ешеген Исламович Шакиров, ол сізде де шырашуда болған бар.
Аның инде һәр ел кайтып, шушы әтиләренең, әниләрен каберен зират кылып, Австралия, Кытайга киткән балалары да кайтып, бер 7-8 ел элек 18 тиелеп кайтып инде авылыбызда ураза инде, авыз ачып бергә шулай күркәм очрашулар булып торады шушы авырулары хәттин алар елда кайтып шулай кетип хәл белеп китәләр инде кайтып. Бу авылның мәгърифәтчелеге, нидер зыялылыгы, менә бу Шакировлар, Шакир байның, Шакир мулланың династиясына килеп тоташа иде. Әйе. Минхаҗетдин хәзрәт аның мәчет инде Минхаҗетдин хәзрәт үзендә имамлык итә. Шушы мәчеттә инде аның дүртулы, шушы дүртулның берсе Ибрахим дүртулы була, дүртулы инде икесе авылда кала аның Минхаҗ белән. Ибрахим калган икесе инде Кытайга китә. Шу Шакир мулланың шушы вакыйгадан соң китәргә мәҗбүр качып шушы Кытайга туган, ике туганны җанна инде, ике туганы җанна бар, шунда төпләнеп калып имамлык итә. Шунда инде мондагы җаттан калган җаттан. Менә бу тарихи фотода кемне күрәбез без Азат хәзрәт? Менә шушы Балтайдан куылган мулланың Шакир мулла карчыгы белән бергә төшкән фотосы аларның. Аның инде Үрімшедә имамлык иткән менә шушы мәчеттә, шушы татар мәчете белән Үрімче шәһәренең Кытайда шушында имамлык итә инде ул. Бу Кытайдагы мәчет. Кытайдагы мәчеттә Шакир мулла имамлык иткән, шу Балтайдан качып китәргә мәҗбүр булган мулла шушы мәчеттә имамлык итә, 30 җанда язып тапкан Үрімче шәһәре. Бик күркәм каберлеге шунда кала инде, алар инде анда каберлегә барар. Монда тагын бер фото бар иде. Монда алар кайтып бергә Балтайда фотога төшкән фотоларыбыз бар инде монда. Димәк, менә бу мәчет хәзер аңлавыбызча шуның урынында салынган шул ук нигез дип әйтсәк буладыр име? Алышрак әзрәк. Алышрак. Аның урында клуб мәчетнең 30-нчы манарасын кесәләр, манарасын кескәч аның клуб итеп ясыйлар. Аның да әле бүген бабайлар хәтерли, шуның михрабы әлешенә кино кара керә директор мәчетнең инде шул мәчеткә җиргәндә кирәк. Ул инде аның урында бүгенсенә клубтан шут кенә бер 20 метр алышрак яңа мәчет инде һәр безнең. Бу яңа мәчет 92нчы елларда. 91нчы елда инде ул беренче җәйлектә нигезе салынып 92 елның кызында ачылды инде мөселманнар кабул кылды инде. Инде шушы мәчетләр безнең тарихын җыю башкарып чыгуда Апостол районы җәмгыятьләр Апостол якташлар җәмгыятенең җитәкчесе Марат Нуриев безнең якташ бит инде дәүләт думасы депутаты менә шушы күркәм китапны бастырып чыгарып шунда 58 мәчетнең тарихы кергән шушы китапта инде үзенең булышчылары бергә матур Саулык хезмәт булган. Бик зур хезмәт, бик матур тышлыкта китап безгә бастырып. Менә бүгенге көндә мәчет буш тормыймы? Килүчеләр бармы? Йөрүчеләр күпме? Әлхәмдүлилләһ, мәчетебез бүгенге көндә 5 вакыт намаз укырга тырышабыз. Гаетләргә инде ураза гаетендә бу ел 140ка якын кардәшебез килгән мәчетебез башка шул 140 кешелек тулды мәчетебез. Инде без тәравих намазларын 20дән артык мөселман кардәшләрендә тәравих намазлары укыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, шатланып әйтәм. Инде шулар гаит намазларын укып, фитра садакалар бирелә бит инде, фитра садакаларын җыеп инде аерым җыеп спискка җыеп барып, мохтаҗларга, ятимнәргә, ялгыз эш бала тәрбияләгән балаларга, аналарга ярдәм йөзеннән күчтән искә алып, аларга да бәйрәм хисе, рухы аларга да тусын дип. Шулай. Һәм менә сез бәйрәм чаралары дидегез шушы юбилей күркәм датага бәйле. Кайчан булачак ул һәм ниләр көтелә? 5 ноябрьдә шушы 22нчы елның 5 ноябрьдә сәгать. Бу шимбәдә инде. Бу шимбәдә сәгать 1 яртыга инде башланыр дип өмет итәбез. Анда инде Казаннан Ильяс Халиковны чакырдык инде, үзебезнең мәчет каршында эшләп килгән, авыл клубында эшләп килгән мәдәниятендә Райхан группасы бар, аларның мөнәҗәт җырлары яшь балаларның мәдрәсә мәчеттә абыстайыбыз Мөнир апа Гыйззәтуллина һәм инде Сария апа Низамова балалар укыталар, аларында өлкән хатыннар, алар шул дини гыйлем, Коръән укырга өйрәнәләр. Инде кайбер апалар инде тулы Коръән укып, шушы мәдрәсә мәктәптә мәчеттә өйрәнеп, тулы Коръән укып чыктылар, гарәп хәрефләре белән укып чыктылар. Балалар укып, балалар конкурслар оештырып, район күләмендә анда катнашып киләләр, анда беренче урыннар алып барган балалар, Аллаһка шөкер, алсалар бик әлхәмдүлилләһ. Димәк, шимбә көнне өйлә намазыннан соң матур итеп бәйрәм чаралары узачак Апас районы Урта Балтай авылында. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам, исән сау. Тагын шатлык күрешәр, насыйп булса, сәламәт булыгыз барчагызда.
Бик күп гәрәбәләр, иркә песиләр, жылы һава, кызыклы скульптуралар. Калининград өлкәсен берничә сүз белән тасвирларга кушсалар, әнә шулай аңлатып булыр иде. Иң мөһиме биредә дә безнең милләттәшләребез яши. Милләттәшләребез белән безнең хәбәрчебез Алсу Билданова очрашкан, танышкан, алар белән әңгәмә корган, Калининград урамнары буйлап сәяхәт кылган. Әйдәгез, без дә аларга кушылыйк. Җир шарының кайсы гына почмагына барма, безне татарлар каршы ала. Менә Калининград өлкәсендә дә чаллы кызы Алсу белән очраштык. Һәм ул безне Калининград үзәге белән таныштырып йөртте. Бу бина 1333 елда төзелгән. Бу төп шундый туристик популяр җир монда Калининградта. Калининград шәһәре элек Кенигсберг дип атала иде. Һәм монда философ Кант яшәде. Һәм аның монда күмелгән урыны. Күп туристлар монда килә инде. Шулай ук монда бик матур парк. Калининградта кешеләр камыр ризыкларын ярата, кофе, бу Европадан килгән шундый гадәт минемчә. Күп кенә еш кына монда күргә була. Әсрәсе бу яңа төзелеш. Ул тарихи форматта ясалган. Ул Рыбный деревень дип атала. Бик популяр җир монда. Монда бар җирдә дә Янтар дигән язуны очратып була. Калининградны Гарәбә каласы дип тә йөртәләр икән. Калининград өлкәсе янтар табышы буенча беренче урында. Хәтта 90% янтар табышы бу өлкәдә. Калининградта тимер скульптуралар бик популяр. Сез аларны еш кына монда күрә аласыз. Мәсәлән, кечкенә генә хомлиннар бар, аларны эзләргә кирәк. Алар шәһәр буйлап таралган. Туристлар бик ярата инде аларны. Алар белән фотога төшергә, үстерергә. Әлеге җир турында күп кеше белми, мин сезгә секрет, шундый секретны ачам. Анда бар башня маяк. Һәм анда бар шундый кечкенә генә кош, ул теләкләрне үти. Мәсәлән, минем теләгем чынга ашты, минем дусларымның да. Шуңа мин сезгә җирне тәкъдим итәм. Ләкин иң матур җирләр минемчә Калининградта түгел. Кечкенә генә шәһәрләрдә, Калининград янында, диңгез янында булган шәһәрләрдә. Минем иң яраткан шәһәрем Зеленоградск, Светлогорск. Шул шәһәрләргә барырга киңәш итәм. Бик матур, шундый диңгез янында. Алсу киңәше белән без Зеленоградск шәһәренә юл тоттык. Диңгез буенда урнашкан бу шәһәр бик чиста, тыныч, матур. Монда да без милләттәшләребезне очраттык. Килдек туганнар белән, ике гаилә җыелышып килдек. Менә хәзер Зеленоград шәһәрендә йөрибез. Монда бик матур. Безнең Казандагы Бауманы шәһәре, Бауманы урамы шикелле. Диңгездә булдык, диңгезне күрдек. Безгә бик ошый, кызык. Балалар да рәхәтләнеп чабалар. Калининградта бик ошый. Менә икенче тапкыр Калининградка килдем. Хәзер мин Зеленоградск шәһәрендә. Миңа монда бик ошый. Тагын монда килер идем даже яшәргә. Баксаң, Зеленоградск псиләр шәһәре икән. Аларны монда адым сайын очратырга була. Хәтта алар өчен өйләр дә ясап куйганнар. Бу шәһәр иркә псиләре һәм саф диңгез һавасы белән истә калды. Гомумән, Калининград өлкәсе бик матур. Халкы да монда кунакчыл. Һәм манзара үзешен кунакхана белән дәвам итә. Бездә кунакта Ульяновск өлкәсенең татар милли мәдәни автономиясе рәисе, безнең хезмәттәшебез диергә дә мөмкин, Рәмис Сафин. Рәмис абый, исәнмесез? Хәерле көн, хәерле иртә, татар дөньясы, хәерле көн, Казан. Рәмис әфәнденең балкып елмаеп күрүнең сәбәбе аңлашыла. Менә шушы Ульян өлкәсендә, Сембердә татар милли автономия ул беренчеләрдән булып эшләп киткән автономия. Шулай бит. Һәм 25 ел әлеге эшчәнлеккә
Сіз дұрыс айтасыз, шынап та сіз хабардар екен. Міне біздің Ульяновск өлке татар автономия, шынап та Ульяновск өлкесіндегіне төл, ғұммен Россияда ең бірінші автономиялардың бірісі, мұнан 25 жылдық міне федераль закон шыққаннан соң автономиялар ештіру турында. Ең бізде енді 2 айдан соң шушы автономияны ештіріп қойдылар башта, шәһәр қысаларында, андан соң 2 айдан соң енді біз аны яңадан рәсмиләштердік, тіркедік өлке масштабында енді. Һәм біздің автономия біздің федераль автономияны ештірушылардан да тұра 4 автономия Саратов, Ульяновск, Петербург һәм Тольятти автономиялар ул вакытта федераль татар милли мәдәни автономиясының урысча учредительләр булып торалар. Шуңа күрә без аның белән дә тарихка кирип калдык. Менә бүген инде җылмаеп йөрүнең сәбәбе шул, юбилейга зәрән йөрибез. Ширек гасыр көмеш юбилейбез безнең. Шулай. Һәм менә монда безнең инде стелебезнең китаплар бизи. Бу китаплар нәрсәгә багышлаган һәм аларның авторлары кемнәр? Әгәр дә мин монда без менә шушы 25 ел эчендә чыгарган китапларны алып килсәм, китапхана кебек булыр, бөтен үстәл тулган булыр иде. Монда мин соңгыларын алып килдем. Мисал өчен менә бу зәңгәр китап, бу энциклопедия безнең бу икенче тапкыр чыган, 1000 тиражда без аны чыгардык. Беренчесе моннан 5 еллык чыккан иде. Быел без моны махсус федераль Сабантуйга кунакларга таратыр өчен чыгардык. Рус телендә бик матур итеп эшләп чыктык. Без аны без әбит инде үзегез беләсез, институтлар эшләми, иҗтимагый рәвештә бесплат түләүсез эшләүче кешеләр шушы нәрсәне эшләп чыктык без. 3 ел буе эшләдек, яңа мәгълүматлар биреп. Менә булсын инде безнең автономия президиум әгъзасы, тарих фәннәр кандидаты Рәмзия Вильданова, менә инде аның бүгенге көндә 3нче китабы чыга, менә минем каршыда икесе Татаро-Симбирска 18-19 века дигән, бусы Татары в первые годы советской власти. Бик кызыклы бу мәгълүматлар язылган һәм бүгенге көндә инде типографияга бирдек, юбилейга чыгарга тиеш. Книжная культура Татар-Симбирского края дигән китап чыгачак, Алла бирсә, шушындый бик матур булып, шушындый форматта, Алла бирсә, без аны юбилейга чыгарачакбыз. Менә бу китапларга мин булар нәрсә әйтер идем. Рәмзия китапларны эшләгәндә әби бабайлардан ул булай әйтте, ул тегеләй әйтте дип түгел, ул рәсми рәвештә документлар белән эшли. Музейларда утырып фотографияларны табып, менә шулай эшли торган, менә шушы бу бик саллы китап. Шуңа күрә без аны бик кадерләп тотабыз. Менә бусы инде без бу китапны чыгарабыз 3 елга бер. Бусы Сембер язлары дип аталды. Бу юкка гына түгел, Сембер язлары дигән китапта безнең Ульяновск өлкәсендә яшәп иҗат итүче татар язучылары һәр кичкедә китап чыгара алмый. Без аны шуңа берләштерәбез дә, җыентык итеп чыгарабыз. Шигырьләрен, фотографиялар һәм биографияларын язып. Бу менә соңгысы яңа гына чыкты. Бик матур итеп без аның презентациясын уздырырга җыенабыз. Бу чыга инде бу китап безнең беренче чыккан иде 1995 елда. Менә һәр вакытта bir yazların bu 7-ci kitabı. Şuna göre biz tırışabız. Elbette kitap degenden sıfatlı kitaplar. Şol kadar da sıfatlı. Mene kitap degenden benim aytib ketesim kile, biz avul tarihlari turunda da köp kitaplar çıgarabız. Ульяновск өлкәсендә 160 мең татар яши, 67 татар авылы бар. Менә без моннан 5 ел элек бурыч итеп куйдык районнардагы татар авылларындагы мәгариф һәм мәдәният ветераннарына авыл турында кичкенә генә дәфтәр калынлыгына булсын китап чыгарга кирәк дип. Менә бүген инде 67 татар авылының 42-се үзенең мин һәр вакытта дигән паспорты бар, китабы бар. Алар рус, татар телләрендә чыгаралар. Тарихта эзе бар. Эзе кала. Менә еллар узыр, алар китапханәләрдә кала. Әти бабалары киткәннән соң да балалар табырлар да минем бабам шул авылда, менә бу минем бабам авылындагы турындагы китап дип күрерләр дип. Шуңа күрә интернет бер нәрсә, әмәлә менә китап итеп кулга тотып барау үзенчәлек нәрсә. Менә тыңлап Рәмис әфәнде, әйме? Мин гадәттә менә бу татар милли автономияларын телевизордан карап, гел җырлап, биеп, уйнап, көлеп, рәхәтләнеп бәйрәмнәрдә йөри торган оешма дип аңлыйдым. Менә монда мин китаптан гына аңлыйм. Инде татарлар турында, авыллар турында гомумән эшчәнлеккә бәлки әле безнең күп кенә тамашачылар да аңлап бетермидер. Тагын ниләр керәсең менә шушы автономия? Сез генә түгел, аны Татарстанда, Казанда яшәүчеләрнең күпчелеге шулай дип аңлыйлар. Читтә яшәп кара кирәк аның өчен. Таптарның читтә яшәп карага аңлап була. Чынлап та без җырлап, биеп, уйнап, көлеп кенә йөрмибез. Менә күргәнегезчә, бу безнең күп кырлы эшчәнлек алып барабыз. Бу бер үзенчәлек. Аннан соң без уздырабыз фәнни-гамәли конференциялар. Балалар içinde, өлкәннәр içinde, Казаннан галимнәр чакырып, Казаннан язучыларын чакырып, һәр вакытта да уздырабыз. Менә берсен әйтеп китәсем килә, моннан 5 ел элек без менә Акчуриннар, без әйтәндә ул тамлыклы нәсел фабрик тоткан кешеләр, шуларның балаларын һәм оныкларын эзләп таптык. Берсен Төркиядән Юсуф Акчуран таптык без, һәм нигә Зөһрә Гаспринская Акчуринның правнучкасын Гөлнара Саитова кайтты Кырымнан. Тегесе бөтенләй дә татарча белми, төрк телендә генә менә безгә кайттылар.
язучылар, без аларның туган якларына, зиратларга алып барып күрсәтеп, аларның әби-бабайларының каберләрен күрсәттек һәм аларга багышланган конференция уздырдык, китап чыгардык. Аннан соң беләсезме, безнең китап фәнни гамәли китап бар, безнең фәнни китапхана Ленин исемендәге. Анда Акчуриннардан калган 12 китап саклана. Һәрберсендә дә мөһер сугылган, печать сугылган, личный библиотека Акчуриных дип. Шуңа күрә анда Коръәннәр инглиз телендә, француз телендә, алар кулына тоткан Коръәннәр. Менә аларның саклангычлардан чыгарга да ярамый, әмма ләкин искәрмә ясап, менә шул алар өчен чыгардылар, аларның күзләрендә яшь килеп чыкты шул вакытта, менә шул Коръәннәрне аларга перчаткасыз гына тотып карарга рөхсәт иттеләр искәрмә рәвешендә. Менә шунда килеп алар киткәннәр иде. Гомумән конференциялар ел саен уза, аннан соң без балалар белән эшли башладык. Соңгы 10 елда конференциялар уздырабыз, алар өчен төрле конкурслар уздырабыз. Нидә шушы үзебезнең төбәктә яшәп иҗат итүче язучылар һәм яшәгән кешеләр турында. Без бит инде Яшәрин Батырын түгел, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Ходи Такташ. Һәм без 4-5 еллык мен уйлап мәктәпник без үзебезнекеләрне күтәрмибез. Безгә бит үзебезнең якташларыбыз бар. Ул Габдулла Шамуков, Сыстарның халык артисты, Баритар Ханов. Саны китсәң алар Габдулҗапар Кандалый, Сахап Урайский. Менә шуларны эзләп табу, алар турында күп хезмәт табу буенча без балаларга бурыч итеп куйдык. Укытучылар да шөгыльләнә һәм бик кызыклы шундый конференциялар уздырабыз алар белән. Безнең бик эштәлекле әңгәмә, шулай да менә йомгак итеп, менә 25 еллык юбилей уңайдан нинди чаралар көтеләсен кыска гына итеп әйтеп узсагыз иде. 25 еллык безнең ул узачак 1000 кеше сыйдырышлы губернаторский залында. Менә кичәгенәк без губернатор белән очраштык. Әлеге чара турында да әйттеләр, ул катнашырга вәгъдә бирде. Без чакырдык үзебезгә кунак Казан бию ансамбле чыгышы ясаячак. Һәм без инде әлеге 1000 кешелек сыйдырышлы залга бардык, чакырдык үзебезнең активистларны гына районнардан 20 кеше һәр район китерәчәк. Көндезге 12дә узачак ул. Бардык чакыру билетләре буенча гына концерт һәм тантаналы кичә булачак. Шулай ук минем анда чакырылы тирә күршедәге үземнең хезмәттәшләрем, автономия рәисләре Нижгар өлкәсеннән, Пенза, Самара, Чувашия, Мордовия өлкәләреннән дә кунаклар китәләр. Без инде бүгенге көндә шушы эш белән шөгыльләнеп йөрибез. Менә Алла бирсә, сезне чакырып калам 20 ноябрьдә көндез сәгать 12дә безнең борынгы Сембер Ульяновск төбәген күреп китсәгез, бер дә үкенмәссез. Бик зур рәхмәт, Рамис абый. Мен инде менә гел сезне яшь журналистларга үрнәккә китерәм. Ни өчен? Чөнки сез гел шулай эзләүчән, актив шушы чараларны үзегез оештырасыз, аларны үткәрәсез һәм киң тамашачыга тәкъдим итәсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Ульяновск өлкәсендә татарларыбызның яшәешен һәм алга барышын үзенең кулына байдак итеп алган Рамис әфәндегә уңышлар телибез. Габдулла Тукай әдәби музей Татарстанның һәм Казанның күренекле мәдәният үзәге булып санала. Биредә шагыйрьнең татар әдәбияты һәм мәдәниятының тарихын өйрәнергә мөмкинлек бирә торган бәһәссез ядкарлары, үзенең туганнары һәм фикердәшләренең мемориаль әйберләре урын алган. Әлеге музейны искә алуыбыз юкка түгел. Татарстанның китап нәшриятында Габдулла Тукайның өр-яңа китабы дөнья күргән. Ә аны нәкъ менә әдәби музей хезмәткәрләре әзерли. Күңелле сәхифәләр дип аталган җыентык шагыйрьнең нинди әсәрләрен туплаган икән? Музей җитәкчесенең үзеннән белештек. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән Габдулла Тукай әдәби музейында. Һәм минем кулларымда Габдулла Тукайның яңа гына табадан төшкән китабы Күңелле сәхифәләр. Бу китап Татарстан китап нәшриятына менә күптән түгел генә нәшр ителде. Һәм бу гади генә китап түгел, ә Габдулла Тукайның 1910 елда чыккан Күңелле сәхифәләр китабыннан репринт басма рәвешендә әзерләнгән варианты. Без аны Татарстан Республикасының Милли музее фондларыннан һәм Габдулла Тукай әдәби музей экспозициясендәге китап нөсхәләреннән файдаланып әзерләдек. Ни өчен шулай дип әйтәм? Чөнки 1910 елда китап басылып чыкканда, анда төрле бәядән сатыла торган вариантлар әзерләнә. Кайсы бирләрендә, менә мин сезгә хәзер күрсәтеп үтәм, менә шундый төсле кушымталар, төсле рәсемнәр була. Алар инде әлбәттә кыйммәтрәк бәядән сатылган, ә кайсы бирләрендә гади генә рәсемнәр урнаштырылган. Һәм менә шул төрле вариантлардан әзерләп, без битнең бер ягында 1910 елгы китап вариантын күрсәттек, ә бу ягында инде бүгенге көндәге вариантын сез укый аласыз. Күңелле сәхифәләр китабына Габдулла Тукайның 13 шигыре һәм бер шәшмә әсәре кергән. Иллюстрацияләргә караганда, биредә инде шагыйрь
әзір клишеларга негізленіп шигырьләр язган дигән вариантлар бар. Һәм иллюстрацияларына килгәндә, мәсәлән, безнең гаилә шигыренә ясалган иллюстрация бик кызыклы. Аны турында Габдулла Тукайның үзенең кызыклы истәлекләре дә сакланып калган. Ул истәлекләрне инде Габдулла Тукай әдәби музеена килгәч күрергә мөмкин. Витриналарда шулай ук күңелле сәхифәләр китабының 1910 елда гарәп графикасында татар телендә нәшер ителгән вариантлары да күрсәтелә. Габдулла Тукай әдәби музеена күңелле сәхифәләр китабы белән танышырга рәхим итегез. Бар кеше дөрес туклану турында сөйләшкәндә, без генә бу темадан читтә кала алмыйбыз. Әйдәгез тапшыруны тукланудагы начар гадәтләрне һәм аларны яхшы гадәтләргә әйләндерү турында сөйләшүдән башлыйк. Диетологлар эшне аздан башларга киңәш итә. Башта бер-ике максат куйгыз. Мисал өчен, көн дәвамында суны күбрәк эчү, балы ризыклар урынына җиләк-җимеш ашау, ризыкны үзең белән әзерләп йөртү. Кибеткә барганда ризыкны әзерләү өчен нәрсәләр кирәген айылдан уйлап барыгыз. Озаграк тук булу өчен иртән яхшылап ашарга тырышыгыз. Менә нәкъ тәмин эшләгән кебек гадәттә. Иртән туклыклы итеп иртәнге ашны кулланырга тырышам. Иртән ашысын килмәсә, берәр җиләк, җимеш ашап куярга, сөт яки смузи эчәргә мөмкин. Теманы алдагы минутларда Динә Саттарова дәвам итәр. Сәламәтлек зур байлык, һәм ул еш кына кагыйдә буларак безнең ничек туклануыбызга бәйле. Дөрес тукланмау төрле авырулар килеп чыгуга сәбәпче булу бүген сер түгел. Һәм шуларның иң куркынычы симерү. Торт, камыр ризыклары, конфетлар. Мондый тәмле тормыштан баш тартуы авыр. Баш тарта алмасаң, чамасын белеп ашарга да мөмкин. Иртәнге ашны үзең аша, төшкесен дустың белән бүлеш, кичкесен дошманыңа бир дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Иң мөһиме вакытында ашау. Стандарт проблемалар арасында, мәсәлән, диабет, йөрәк проблемалар арасында икенче бик начар проблемалар кушыла. Мәсәлән, кызларның, кечкенә кызларның 7-8 яшьтән җитди өлгерү башлана. Аннан соң андый кызларның балага узу проблемалары була. Малайлар өчен куркыныч, чөнки малайлар хатын-кыз кыяфәтендә булалар. Моның бөтен проблемасының сәбәбе дөрес тукланмау, дөрес ашамау һәм дөрес йокламау була инде. Әлбәттә, бүгенге көн режимына ияреп без туклануны соңгы планга куябыз. Бер карасаң, берни дә үзгәрмәс кебек. Шул ук темпта яшәү рәвешеңне алып барасың. Эшеңне дәвам итәсең, тора-бара организмда үзгәрешләр барлыкка килә. Иң беренче чиратта организм майны эшкәртми, киресенчә җыя башлый. Шуңа күрә туклануны соңгы баскычтан беренче баскычка күтәрсәк, сәламәтлегебезне дә саклап кала алабыз, гомерне дә озынайтырга мөмкин. Кеше бик күп фрукт ашый башлый. Менә минем практикада булган бер кеше ул көненә 10-15 алма ашаган. Бу бик күп, чөнки алмада да икенче фруктларда фруктоза бик күп, ул шикәр глюкоза. Бөтенесенең чамасын белергә кирәк. Кара бодай, диге, тары, сылы ярмалары туклыклы һәм алар җиңел үзләштерелә. Инде әзерләү ягына килсәк, иң җиңел ысулларның берсе суда пешерү. Ризык гадирәк булган саен туклыклырак та, файдалырак та. Сөт ризыклары иртәнге ашта алыштыргысыз ашамлык булып тора. Әгәр аны үз өеңдә җитештереп әзерләп ашасаң, тагы да файдалырак. Бары тик сөт, оеткы һәм махсус җылыткыч кирәк. Сөтне 36 градуска кадәр кайнатабыз, аннан оеткы салабыз. Банкаларга салып, 7 сәгатькә җылы җиргә я махсус приборларга куябыз. Кайнатма куера, аны җиләк-җимеш, киптерелгән җимешләр, чикләүкләр белән бизәп, сыйлый һәм сыйлана алабыз. Балага да, олыга да файдалы. Яшьтән үк туклануга игътибар бирсәк, киләчәгебез сәламәт һәм өметле булыр. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт драма театрында күренекле татар язучысы Мәхмүд Галәүнең «Болганчык еллар» һәм «Мөхаҗирләр» романнары буенча куелган спектакленең премьерасы була. Бу хакта сөйләшү өчен кунакка Татарстанның халык артисты Радик Барифны чакырдык. Радик әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Без инде шушы быелның иң зур премьерасы «Мөхаҗирләр» «Болганчык еллар» әсәре буенча куелган спектакль турында сөйләшкәнче, гомумән Камал театрның соңгы яңалыкларын ирештергәле. Быел ниндирәк яңа премьералар килде, ниндирәк үзгәрешләр булды, нәрсәләр көтелә, нәрсәләр көтелми, шул хакта 3 җөмлә белән мөмкин Радик әфәнде. Иң беренче чиратта театр өчен иң мөһим нәрсәләр премьералар. Менә күптән түгел генә Айдар Заббаров чыгарды
Кіл спектаклін. Ол кіші залда. Әйе, ол бик зор оңыш белән бара. Аны инде тамашачы күрде. Ол шундый айдарча куелган, заманча куелган, яшьләрчә куелган. Бик үткен, бик ничек дип әйтим. Аны беләсезме, хәтта аңлатырга да кирәкми. Менә килеп карасаң, мен үзем караган кеше буларга әйтәм. Ул көнне Сез карадыгыз әйме? Ул көнне килеп карадым. Һәм әйтеп узарга кирәк, бу спектакльне аңлату кирәкми. Менә хәзерге вазгыятьтә аны карау сиңа барлык сорауларга җавап бирә. Дөрес, мин дә шулай уйлыйм. Тагын нинди премьералар? Премьера менә 4-се, 5-се, 6-се безнең мөхаҗирләр чыга. Мәхмүд Галәү, Фәрит Рәфкатович Бикшентаев, режиссер. Сезнең анда нинди роль? Мин уйныйм бер шундый авыл җүләрен, Газиз ага, шул авылларда була бит инде шундый Алла бәндәсе. Ул романда шуланда бер кичкенә генә бер эпизодта гына, әмма ләкин аны Фәрит Рәфкатович шулай эшләде, теге лейтмотив итеп бөтен спектакльне. Спектакль зур, кызыклы, 2 пәрдә, 3 пәрдә, 2 тәнәфес. Ул шул 4 сәгатьлек әйбер була инде. Менә ничек уйлыйсыз, бу бит инде яңа формат, тамашачыны ничек кабул итер икән? Ничек инде? Ахырына кадәр түзеп карап. Безнең театрга җиргән тамашачы ул бит театрны яратып йөри. Ул бит инде хәзер димәк ул 4 сәгатькә безнең атмосферага, театрның атмосферасына шума, 2 мәртәбә буфетка чыгып ашый ичә. Чөнки әле минем үземдә күпме театрда эшлибез бит инде андый форматта эшләгән юк. Ничек булыр ул безгә үзебезгә дә бик кызык. Бу спектакльнең беренче өлеше, ялгышмасам, узган елда инде Фәрит Рәфкатовичның юбилее буларак тәкъдим ителгән иде. Бу ел инде тулыланды, 2 әсәр бергә кушылып, инде шул 4 сәгатьлек тамаша итеп ясалды, әйме? Ул кызык булды, без Фәрит Рәфкатовичның юбилеенда уйнадык бер өлешен. Аннан соң там репетициялар булды, без менә Санкт-Петербургка бардык, 2 пәрдә тулысынча булды. Шул мөхаҗирләр менә китергә җыйналар. Һәм менә тагын бер пәрдә, 1 сәгатьлек пәрдә, ул инде шул мөхаҗирләр Төркиядә. Шулай итеп, менә ул 1 сәгать һәм 50 минут менә шулай итеп була безнең менә шундый зур әсәр. Менә әсәрне укымый килгән тамашачыларга сез нәрсә киңәш итәр идегез? Ул аны аңлаячакмы, яисә бары тик укып кына килергә кирәкме? Әгәр дә тамашачы укымыйча килсә һәм бер нәрсә дә аңламаса, димәк без аны бик начар куйганбыз. Чөнки ул барыбер 2 китап, 2 роман, дилогия. Әлбәттә, аны бөтенесен уйнап чыгып булмый. Аны бөтенесен уйнап чыкса, аны бер атна уйнарга кирәк булачак. Әлбәттә, инде монда режиссерның үз күренеше, үз күременә, үз кыйбласы, менә бер линияны алып бара. Шуңа күрә ул барыбер инсценировка буларак, аны укымаган кеше дә аны аңларга тиеш. Аңлый да, чөнки безнең бар фокус группа бар, кемдер килеп карый, без барыбыз сорашабыз, аңлашыламы, юкмы, барысы да аңлашыла. Шуңа күрә теге тамашачы курыкмасын, мин моны укымадым. Мин әле моңа әзер түгел. Соңарак барырмын түгел. Юк, ул менә мин күпме инсценировкалар караган, Мәскәүдә дә, бездә дә менә Айдар Забаров да инсценировкалар. Әлбәттә, бөтенесен укымасаң да барыбер спектакль әйбәт икән, аны аңлашыла. Син аны барыбер роман итеп карамыйсың, син аны карыйсың спектакль итеп. Режиссерның нәрсә әйткәнен теләгән менә аңлап, җылапмы, көлепме, шуңа менә. Әле кайракка киресенчә булдырган икән. Менә минем укып инде белгән әсәрләрне спектакль итеп караганда, үзем белән үзем дидер бер бәхәс бара минем. Ашыкма әле, монда бит китаптагыча түгел. Монда нәрсәгәдер үзгәртелгән дип. Бәлки кайракта син саф килеш, самими килеш карау. Аннан соң инде китапны укып чыгу. Мин дә шулай уйлыйм, чөнки китапны син укыйсың, синең үз бар башыңда үз фантазияларың белән син ул күренешләрне күрәсең. Син үзең инде менә анда булай итеп менә мәсәлән анда авыл күренешен менә сөйләп китә икән, син аны үзеңчә күрәсең. Һәрбер кешенең үз авылы башында. Ул килә спектакль, шул авылны күрәм дип, анда бөтенләй икенче нәрсә. Шуңа күрә менә шул каршылыклар килгәндә, ничек булай булмый булай. Әлбәттә, спектакльне карап кешегә менә ул бик кызык булса, аннары инде Мәхмүд Галәүне шул тотып 2 китабында укып чыкса, аңа бик кызык булыр. Һәм бүгенге көндә Камал театры Уфага гастрольгә җыена, анда нинди спектакльләр күрсәтеләчәк? Нинди спектакльләр? Мөхаҗирләр беренче чиратта. Әлбәттә, традицион рәвештә инде без Зәңгәршәл, Володинның сынаулы кичләр, Айдар Забаровның спектакле, Сагынырсызмы спектакле, аннан соң Хуш авылым, 2
2 сериясы да. Unutmadım indi бугай, барысын айтып чыкты. Һәм инде Айвазның күптән бирергә теләгән сорауына килеп җиттек без хәзер. Менә мин үзем театр дөньясын бик яратам, һәм мин бәлки театрга кайракта стандарт тамашачы итеп кенә карам, мин һәрвакыт карарга яратам. Менә нәрсәдә булар ялгышырлар икән, нәрсәдә бәлки импровизация белән чыгырлар икән дип менә сынап та утырырга яратам. Шуңа күрә менә минем сорау шундан гыйбарәт, Радик әфәнде. Берәр спектакль уйнаган вакытта ничектер сценарий буенча китмәгән вакыйгалар, ниндидер көтмәгән, ниндидер казуслар килеп чыккан очракны менә әле искә төшерә аласызмы? Сез искә төшерә торыгыз, ә без тамашачыларга, тыңлаучыларыбызга шуны әйтик әле. Безнең социаль челтәрләребездә әлеге сорауга җавап тулайым булачак. Шуңа күрә менә шушы сылтамаша, QR-код аша кирип, җавапны шуннан ишетерсез. Бәхетле чагыңда сабыр, хәсрәт килгәндә акыллы булып кал. Бу дөньяда барысы да вакытлы шәйкәнен унутма. Манзара тапшыру да ахырына якынлашты. Кеше йөрәге оя, буш торуны яратмый. Бушап калдымы, суына, туза, җимерелә дигән Фәнис Яруллин. Әйдәгез аны бар яхшы уйлар, фикерләр, изге гамәлләр белән байтык. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм алып баручылар Айва Садыр белән Әдирә Сәфәрова булдылар. Көннәрегез, ял көннәрегез матур булсын. Сау булыгыз.